Несеміз хөрмәтле коллегалар, біз сіздің Татар информ мәгълүмат агентлыгы мәйданында сәламләүгә бик шатбыз. Әлфия Авзалова исемендәге халыкара фестиваль бәйгегә багышланган матбугат конференциясын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Әлфия Авзалова исемендәге фонд президенты Зөлфия Гомәр кызы Нигъмәтҗанова Авзалова, шулай ук Россия Федерациясының атказанган артисты, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Салават Закиевич Фәтхетдинов, Татарстан Республикасы рәисенең мәдәниятне үстерүгә ярдәм фонды башкарма директоры Нурия Миннәхмәт кызы Хашимова һәм шулай ук Әлфия Авзалова исемендәге икенче халыкара фестиваль бәйгенең лауреаты Татьяна Ефремова. Зөлфия ханым, иң беренче булып сүз сезгә әлеге фестивальнең тарихы хакында, гомумән быел кайда узачак Әлфия апаның бит инде 90 яшьлек юбилеенда шул исәптән нәкъ менә шушы чара белән бергәләп уздырасыз дип беләс, шулар хакында сөйләп китсәгез иде. Хәерле кич, кадерле дуслар. Добрый день. Аллага шөкер, бүгенге матур көндә, изге Рамазан айында сезнең белән күрештек бүген. Шуңа күрә иң башта сүземне фестиваль буенча, шушы бәйге буенча сүз әйтәсем килә. Гафу итенәм, русча шпаргалка яздым, шуңа күрә укырмын онытмаска. Слава Закиш, Нурия Миннәхмәтовна, гафу итәрсез бөтенегез мине. Менә башлап җибәрәм, чөнки безнең халыкара фестивале булгач, татар телендә генә булмаячак, рус телендә дә, казак телендә дә күп кунаклар көтәбез. Хәзер мин шуның турында сөйләп сезгә китәм. Фонд сохранения и развития творчества певицы Әлфии Авзаловой проводит 3-й международный фестиваль имени Әлфии Авзаловой, посвященный 90-летию со дня рождения певицы. Гала-концерт состоится 23 октября 2023 года в Театре оперы и балета имени Мусы Джалиля. В настоящее время проходит у нас прием заявок и отбор участников. Он у нас начался уже 22 марта. И что меня очень радует, что на сегодняшний день уже больше 200 заявок поступило за 2 недели. Фестиваль-конкурс получил поддержку Раисы Республики Татарстан Рустема Нургалиевича Минниханова, государственного советника Республики Татарстан Ментимира Шариповича Шаймиева, Кабинета министров и Министерства культуры Республики Татарстан, Фонда поддержки развития культуры при Раисе Республики Татарстан. Основная миссия нашего фестиваля-конкурса – это содействие развитию национальной культуры, наследия Әлфии Авзаловой. И, конечно же, девиз нашего фестиваля, как и раньше, назывался «Музыка, язык народов мира», что отражает значимость самой певицы, исполнявшей на 17 иностранных и других языках народов мира. Фестиваль-конкурс имени Авзаловой получил международный сертификат Европейской ассоциации фольклорных фестивалей, партнеры ЮНЕСКО. Также участвует в программе ЮНЕСКО «Казань City of Music» называется. Фестиваль-конкурс проводится 1 раз в 2 года. Первый фестиваль у нас прошел в 2018 году с большим успехом в Республике Татарстан, в городе Казани, с участием вокалистов и творческих коллективов Татарстана, России и зарубежных стран. Также гала-концерт у нас прошел в Измайлово, в Москве. Мы показали наш гала-концерт, что было очень, как говорится, тепло воспринято москвичами. В 2021 году в фестиваль-конкурс приняли участие свыше 2000 участников с регионов России, Татарстана и около 100 представителей зарубежных стран. Но они проходили у нас в режиме онлайн по пандемии и так далее. Гала-концерт в Москве у нас тоже состоялся. Я бы хотела видео, если получится у нас, получится видео показать. Очень краткое, да.
Спасибо. Да, спасибо большое. Чтобы, как говорится, немножко долго получилось, но во всяком случае, мне кажется, что этим видеоклипом мы показали масштаб нашего мероприятия. Вот уже Алла Ашкер 2 года с участием Салават Закича и нашим дорогим жюри, замечательным, талантливым, отбираются очень талантливые ребята. Вот в первом, например, фестивале у нас гран-при получил Ильнар Миранов. Он является сейчас, получил звание заслуженного артиста Республики Татарстан. Второй международный фестиваль, который прошел в 2021 году, у нас гран-при получил Алмаз Хусаинов. В этом году мы ожидаем, ну это уже потом Салават Закич добавит, ожидаем тоже Алла Берса, много талантливых ребят. Так вот, в 2023 году фестиваль у нас пройдет конкурс, вообще он уже начался 22 марта, как я уже говорила, и он длится до 9 сентября. Что это имеется в виду? До 22 мая мы принимаем заявки и компетентным жюри отбираем тех участников, которые проходят во второй тур. Второй тур пройдет 9 сентября в культурном центре «Сайдаш», уже офлайн, то есть сначала у нас онлайн отбор, а там уже будет очный отбор участников. Вот эти 2 тура. И затем в течение 2 недель мы оцениваем и решаем. Да, кстати говоря, результаты отборов будут размещены на сайте avzalovafoundation.org. Там будут у нас размещены результаты и пояснения, кто куда попал и кого мы ожидаем. Прием заявок, еще раз повторюсь, до 22 мая включительно. Номинации у нас вокал, значит, академический вокал, народное пение, эстрадное пение, хореография, худслова. Возрастные группы у нас 3. 13-17 лет первая возрастная, 18-25 лет вторая, 26-35 лет третья возрастная группа. По положению фестиваля конкурса участникам рекомендуется выбор произведений на татарском языке из репертуара Альфии Авзаловой. Для представителей других народов возможен выбор произведения на одном из 17 языков, представленных в репертуаре Альфии Авзаловой. Там на русском, на казахском, на арабском, на узбекском и так далее языках. Все участники исполняют по одному произведению. Ну, про второй тур я уже сказала. И в завершении 23 октября 2023 года лауреаты фестиваля конкурса по усмотрению жюри, режиссеров, сценаристов примут участие в гала-концерте, посвященному 90-летию со дня рождения певицы, будут принимать участие вот в этом гала-концерте. Все, спасибо.
Зульфия ханым бик зур рәхмәт сезгә. Салават Зәкич, сүз сезгә. Сез жюри рәисе буларак гомумән нинди критерийлар, аннан соң жюри составы турында да әйтеп китсәгез иде. Состав меняется? Біздің состав бар, но некоторых мы пока в секрете держим. Да. Должна быть интрига. Самая главная интрига Альфиапа, Вот. она есть, была и будет Алависа. Ну, Мин, конечно, настроен больше ответить на ваши вопросы, на ваши, как всегда, оригинальные, супер такие вопросы. Фестиваль біріншіден начну с обиды. Если сегодня провести рейтинг, на самом низком уровне находится Альфиапа и Илхам Абы. Был истинно татарский стиль, потому что мы быстро забываем все, и хорошее, и плохое. Это наш образ жизни, к сожалению, Девятигинды. Но біріншіден надо поднять рейтинг по фестивальному. Люди должны мечтать попасть на этот фестиваль. Альфиапа Бразар двигается, потому что Зульфия тут эти беспокойные. Илхам Абыны так, Аллах, стремительно забываем ужас. А Илхам Абыны әлі бір әлі жоқ. Мен де көптен бір тақдимім бар еді, объединить икесін бірге. Они всегда... Потому что женский голос, мужской, их сравнивать нельзя. Это совершенно разные направления. И вот их объединить, супер конкурс имени Альфиазалова и Илхам Шакирова. На конкурсе просто отделяется женский голос на приз Альфиазаловой, мужской голос. Мужской голос не может быть приз Альфиазаловой. И также женщину, мужчину разделить и объединить, потому что икісі бірге қосып та ішлей алсақ, и то Аллаға шүкір. Білмеймін кімді ғайыптарға бұл ұшырапта. Точно Альфиапа Илхам Абыны түгіл. Бигерәк страшно низкий уровень. Бір күн шоң білән Шалтырата Виль Усманов Салтабы бірінсі әшлегенде бигерәк көп өйденде кетанан шондай не боламын деп. Сынанда есть люди, которые переживают, не только родственники. Мне кажется, надо начать, как поднять престиж, рейтинг вот этих легендарных людей. Қызы, яратқан бір кішісі, остальные все заняты. Алғандар жер-жеміртіп өштелер. Мен теге мақтанып отырға орын тапмаймын. Я называю его даже небольшая, но трагедия. Біздің халықтың мескіндік мекенін, ялқаулық мекенін, хайыршылық мекенін бұл білмеймейді. Бар, ну, наверное, мен әйтелер бейт, татарда не дегенә сөз жоқ. Бұлмаған, бұлдықсыз, ялқау, мәғінәсіз, тәртіпсіз, бұлмаған, орысса бір сөз айтты, дебил, все туда входит. Біздің де сравнение ішінде 8 вариант керек бір кішінің сөгер үшін. Давай шындан башлыға егітлер, мотор өтеріп, қызлар. Көп мі моторға көзабыз, көп мі көтерәбіз. Біз аларны көтермейміз, біз миллиятны көтерәбіз. Альфиапа білән Илхам Абыдан 10 тапқыр, 20 тапқыр түбен кішілеріне көтеріп өтеміз біз. Çünkü кемдер алынған, кемдер ішлей. Аңа есеме керек, мен кішілерге арға есеме керек. И әзірек өздері шында затына бизнес болсын. Бұл екі шақысы
Бұлар білен бизнес жасап болмай, принципте. Бұлар теге болғанын табып, өзіңнікін беріп деген самақ ішлетіған іш бұл. Менің шундай бәйе пока. Мысалы әкім оғымен бұл ішлер білен шығылендірге дейш, хан бір фестиваль бәйгі біленгіне түгіл бет енді міне. Шоң айтам, кімді ғайтарға білмеймін қатта. Ғафу етіңіз, мен Салаз Әкеш, сіздің білен келешем, бір гіне сөз айтасым келе. Мен ашуланмайынды. Мен тұрышам. Мен тұрышам. Мен айтасым келе. Ең башта, менің, білесіз ме, мен бір предложение жасаған едім, бірге болған едік, по-моему, совещаниеда. Мен айтам, Әлфия Абзалова білен Илхам Шакиров, ол бір словосочетание. Ғымыр болды шулай. Әлфия Абзалова қазір дәміне, қоя барма, кім білен көрішме, Мәскәу дәміне мен қазір болдым. Әйтелер көбісі. Әлфия Абзалова білен Илхам Шакиров, ол бит бір сөз дейлер. Вот. Одно словосочетание. Шуңа көре, конечно, бик дәрәжәлі. Міне мен айтам, пока күш деген әйбір бар, тырышлығыбыз бар. Міне, әйдәгіз көтәрәбіз бұл сөзні и матур еттіріп, шундай зор уровеньға шығарырға керек енді. Дұрыс, мен бик келішем, рахмет. Біз тырышқанша ішлейбіз, нәрсе деп әйтірге. Міне, әлі бір әрігіздің оқығаныңыз бар ма? Журналистер тарапынан жүректің ярырлық етіріп, татарлық ұятарлық етіріп, жылатырлық етіріп, бірәсін сұрағыз міне, язғандар бар бірәсін еке? Әлфия апа, Илхам абай турында неужели шулай екен деп жылы оқырлық біраз статья шыққаны бар ма? Жоқ. Әлеге матбуғат ұшырашуынан соң язырлар деген үмітте қалабыз. Шуңа көрі әйдегіз давам еттірек. Мен аңнен бұл ішінен де зор проблема, лекен бізге ішліклі... Әлфред болмаған да пожалуйста. Ол келе неге, любой неге, анда керек олар yazып қойған, бұл нәсе бұсы яза, ол тек тұрмы. Бұлар болған да язмайлар. Неке язмайлар, міне мисал іште оңағына шыққан шуға көрі рахатланып жылы-жылы оқи аласыз. Эльвира оңағына кіртіп берді өзінің интервьюсын Зульфия апаға. Нұреймен Ахматын алайса сөзіні сізге тапшырық. Білуімізше міне әлігі бәйгі фестивальдан қола әлі Әлфия апаның 90 ешлеріне бағыштап, сіз фәни ғамәлі конференция һәм махсус көргәзме де әзірлерге планлаштырғансыз. Міне шулар хақында сөйлеп кетсеңіз еді. Хайырлы күн барғызға да. Бұл енді біздің өзіңіз білгенше милли мәдәниятлер һәм ғұрып ғадетлер елі шушы елға туры келуі Әлфия апаның юбилей елінің 90 ешлік оңайынан әлбәттә қуанышлы. Біз енді шушы қысаларда дағын көбірек еттіріп, Әлфия апаның ижаты турында, оның шәхісі турында көбірек сөйлербіз, көбірек язарбыз деген фикірі бар енді. Біз енді бұл фәнни ғамәли конференцияны узған елік планлаштыра едік, һәм біз маңа әзірленебіз. Чөнки Әлфия апаның ғұмумен біздің андай шәхісләребезнең жырлау рәвеше, аны өйрәнергә кирәк. Ул өйрәнелмәгән. Әлфия апа бит инде ул 14 телдә җырлаган. Әлфия апа белән Илхам абый менә әйтеп үткәннәренчә, чыннан да алар республикабызның гомумән татар дөньясының, татар сәнгатенең алар асыл ташлары, алар безнең күренекле шәхесләребез, без аларны һәр вакыт барларга тиеш, аларның иҗатларын өйрәнергә тиеш. Менә шушы уңайда инде безнең фәнни гамәли конференция 4нче кварталда булыр дип планлаштырабыз. Без аңа бик нык әзерләнәбез. Шулай ук Мәдәният министрлыгы, Салават җыр театры, Зөлфия ханым, шушы Мәгариф министрлыгы бөтенебез бергәләп шушындый матур бер чарага без әзерләнәбез. Без моны сезгә хәбәр итербез, көннәрен чакырырбыз. Бұл бик кирәкле конференция дип исәплибез инде без. Инде тагын күргәзмәсен, әле күргәзмәнең урыны билгеле түгел, анысын да җиткербез. Әлфия апаның күргәзмәсен әзерлибез, ул күргәзмәдә булачак. Гомумән, мин аны һәр вакыт әйтәм инде, без шәхесләребезнең иҗатын, аларның шәхесен өйрәнергә без бурычлы. Һәрбер милләт кешесе үзенең телен, үзенең горыф гадәтләрен белергә тиеш.
үзенең телендә сөйләшергә тиеш. Бу һәрбер кешенең бурычы дип саныйм мин. Без үзебезнең телебезне, үзебезнең гореф-гадәтләребезне белмәсәк, булмый инде ул. Безнең күп милләтле республикабызда тату булган халык яши. Һәрберсе бүген үз телендә сөйләшә, үз телендә җырлый, бии ала. Бу әлбәттә зур бәхет. Безнең инде менә бу Әлфия апаның юбилее уңаеннан президентыбыз тарафыннан бик зур ярдәм, Мәдәният министрлыгы тарафыннан, шулай ук безнең Мәдәният фонды тарафыннан һәм инде шулай ук зур рәхмәтләр әйтәсе килә Салават Закиевичның җыр театрына аңа. Ул бик нык ярдәм итә инде. Ул ярдәм иткәнне әйтмәскә куша. Шулай мин үз чиратымда аңа рәхмәт әйтәсем килә. Без инде бик бәхетле кешеләр, мин үзем бик бәхетле кеше дип саныйм, чөнки мин Әлфия апа белән аралашырга, аның белән эшләргә туры килде һәм инде без бүген аның белән аралашкач, аны белгәч, безгә аның иҗаты турында, аның турында сөйләшергә, ниндидер эшләр эшләргә җиңелрәк һәм рәхәтрәк. Менә шундый планнар белән яшибез. Менә без инде шундый планнарыбыз безнең. Нурия ханым, әлеге фәнни гамәли конференцияда кемнәр катнашачак? Бу балалар өченме, студентлар өченме? Бу монда безнең зур шәхесләребез булачак. Әйтеп киткәнебезчә, монда безнең Мәгариф министрлыгы да катнашачак, оештыручылар, Мәдәният министрлыгы да, Салават җыр театры һәм безнең Мәдәният фонды, әлбәттә инде Әлфия Авзалова фонды. Тагын инде менә безнең бит эшләп килә Туган авылым комплексында Әлфия апаның матур гына үзәге. Ул үзәккә Мәдәният Мәгариф министрлыгы белән берлектә балаларны шулай ук алып килү буенча һәм мәктәпләрдә Әлфия апаның иҗатына багышланган кичәләр үткәрелү көтелә. Бик зур рәхмәт сезгә. Татьяна, сүзне сиңа тапшырабыз. Син икенче бәйгенең лауреаты буларак, белүемчә, син әлеге бәйгегә әзерләнгәндә 2 җыр әзерләгәнсең һәм хәтта Әлфия апа җырлаган җырга хәтта барып та җитмәгән. Бәлки биредә син аны башкарып китә алырсың. Бәлки башка телләрдә булыр, чөнки халыкара фестиваль бит. Хәерле көн барыгызга да. Әлфия Авзалованың иҗаты белән таныша башлаганчы, без инде аны кичкенә чактан бирле ишетеп, тыңлап үсәбез. Менә мин үземдә менә кайбер чакта искә алам, менә бала чакта балалар менә теге картаямы дисәң йөрәк дип шундай зурлап, полный күңелне тутырып җырлыйбыз, хотя мәгънәсен дә аңлап бетерә алмыйбыз әле. Но менә шундай бүтән җирдә ул җырлар яңгырагач, бүтән җирдә ул тавыш, бербер ул тавыш сиңа сеңеп, син алай үсәсең. Инде менә Әлфия Авзалованың конкурсына әзерләнә башлагач, мин аның иҗаты белән якынрак таныштым. Минем өчен менә шундай бик сөенде мин фактны белгәч, Әлфия Авзалова үз концертларында обязательно репертуарына керәшен җырларын керткән икән. Моңанчы мин аны белми идем. Моны белгәч бик сөендем, үземә дә бик приятно булып китте. Ул инде менә нәрсә турында әйтә ала. Концертларда ул тамашачылар белән менә шул халыкара дуслыгын ныгыта. Ул Мари җырларында җырлаган, төрле халык җырларын җырлаган. Заманында ул 17 телдә җырлаган. Менә уйлап карасак, бүгенге көндә андай җырчылар юктыр дип уйлыйм мин. Менә Татарстанда юктыр инде, бәлки бүтән илдә бардыр, менә 17 телдә җырлый торган кеше. Хотя бүгенге көндә мөмкинчелекләр дә күбрәк телләрне өйрәнергә. Менә ул заманда шул кадәр җырлап тамашачыларга, чит ил тамашачына безнең культураны таныта. Безнең тамашачылар өчен ул чит ил җырлары белән таныштыра. Минем өчен ул бик зур достижение. Безгә, яшьләргә, ул менә светлый маяк, русча әйтмешли, к этому надо стремиться. Мин аның репертуарыннан беләм ул җырлаган концертларында Суда балык дигән керәшен җырын. Суда балык йөзәдерле, су салкынын сизәдер, сизәдер. Әкрене кирәк, ипләп кирәк, ишетер
sana da açsa yaralarım. Ay, молодец. Мында шыннан да алкышлар. Татьяна Симайбек, зор рахмат. Хәзер инде без коллегалар сезнең күпләгән Салават Кече көткән сорауларыгызга күчик. Әйтәсем килә, гафу итегез. Менә призовой фонд турында сүз барса, ярый. Нигә әйтмәскә? Әйтегез инде алайса. 1 миллион, менә 1 миллионга якын шундый призовой фонд була. Менә шуны гына әйтмәкче идем. Рәхмәт. Рәхмәт бәя. Biraz belki kağılmıyordur bu tema konuşmaydı. Kağılada ne bu? Ne bu? Ben sırav şunu demden iş yaptır. Hazır bir az ne bu Tatar artistları jiri. Tek agit brigada bilen şu anda Lisichansk'da, bilmem Bakhmut var, neler tiresinde. Ne turunda mağlum ne bu Kurçak tiyatrı hem Gos ansambl, jir hem biyo ansambl turunda. Bunun sebebi neydi eken? Hem belki ne bu bizden jingüçilerin de şunda cibergadır. Ne bu Alfiye Avzalova konkursunu jingen kişilerini biraz apkatat şu neydi frontta. Mikrofon. Такой формы, как наказание или как подарок? Bu şahsen her kişinin özünü anahtarı olması sinanca çevirge atıyorsun. Bu tilak bir atış. Bu bittiği savundu değil. Ona göre bilmem da bana kalsa bu temanı varsa kurtarması gerek. Bu her kişinin özünü hayala. Bu bana kalsa bu temaya kup medrak. Bana sen kup maytasın. Кое-что bir ilde var наказание за то, что ты применял слово наркотик, ты уже наказан. Әйтерге ярамый olsun. O zaman kое-что ilde bir garip bir ilde şunu etken için diye naказывают. Neyse, tege etkeninden etmegeni yaxşırak. Şuna göre min kalsa bilmeyi aferin. Bu anda ikinci hayal bilen, ikinci ümitler bilen barak gerektir. Anda bu Var mı o Tatar artistlarında var? Bu soruların artistlere hem belki medeniyet ministrlarına yollarga kerektir. Çünkü onlar bana nişiktir tolu cevap verirler diye bir kubrak parayla da glavalar hazır var. Çünkü nişiktir demeyken elimizden de seslerimiz büyük olacak. Şuna göre bu tema küp medrak söylersek şu şartta karşıda ne? Tanışarak, yakışarak. Bulaşağı. Менә мин гафу итегез, сүзегезне бүләм, Салават Кеч. Менә мин кем белән күрештем, Азербайҗаннан шалтыраттылар миңа, күрештем Үзбәкстаннан кешеләр белән, алар сорыйлар. Ә нишләп сезнең лауреатлар килмиләр безгә концерт белән? Менә Әлфия Авзаловага багышланган сезнең теге җиңүчеләр, менә шул гала концерт нишләп китермисез безгә Азербайҗанга? Безнең шундый күп татарлар, шуларны күрәсебез килә. Әлфия Авзалованың җырларын ишетәсебез килә. С удовольствием барыр идек. Беләсезме, Азербайҗанга, Үзбәкстанга, Казахстаннан тоже шулай ук сорадылар. Менә безгә яшьләрне күрсәтергә кирәк. Татарларга кем яшәми Татарстанда, аларны Мәскәүдә күрсәтергә кирәк. Ну менә Барыбер да мин сүзеңне беләм Зөлфия. Татарның бар миллионлап яшәгән урыннары 100 мең бар, 8 кеше яши. Без күп вакытта шушы илдә 6 татар бар икән дип җыйлабыз да, bütün asabını tüyüp, şebitep şu altı tutarını izledi. Bir de samatlara onu kağılayındı. Bu dürüst değil. Tatar koyda yaşı, anın en küp yaşayanı Moskova, Ufa, Sankt Petersburg, Şilebe, Perim, onlar küp değil. Şuna göre bütün şakırgan şekilde barık yaramay. Ben bir takıl barıp kayttım.
Тоқтадым да Позгайда, Мамадышта. Сөйлешіп тұрабыз, гаймайлар білен. Келіп тоқтады 2 машина, ikisinde үшер кіші. Мені көрділер дейін, ой, сағада бейсеміз, фотоға түсуге, да, түшәбіз, дейін, түшәбіз. Бірсі сөз башлады. Сізден шәп келмейсіз, надымға дей. Надым. Бәдем қойдасың ол. Оңнаттылар, шушында дей. Біз сізді қаршы алабыз, анда тоқтарлар көп. Бұлар 6 кіші. Бұл бик нашар yol. Yolda yoğanda bütönk dik deyip bütönköden bir 6 saat bardık. Mişirlep ettim barıp etkenşe. Barıp ettik. Sahneler aşağıda gitti. Tegi 6 kişi otura. 6'sı da gelgenler. Все. Anışlak polni şakırdılar bir 6 kişi. Şuna barıp ettimin жыйла bir жыйылгандыр инде bir 70-80 киши и шунда мәңге бармаска деп сүз берип кайтты мен. Ана шигырды яздым. Мете бу надыма, миңа надыма. Шуңа күрә шакырдылар Зөлфия, ул 3 киши шакырган бар. Ник килмисез? Шуңа күрә бүтүн шакырган җиргә барырга кирәк дигән сүз дөрес түгел. Ансыз белән. Мен икенче яктан да мин әзрәк кенә теге усалрак кеше инде. Шығып кеткен татарны эзләп йөрү. Тоже кеткен бит. Кеткен шунда кетсен, аңа бик кызык екен, үзе кайтсын монда. Күп вакытта аларга самолет җибәреп кайтыруы он тапкыр теге дешевле дигән сымак. Менә шу бүтән җиргә теге морт шунда булдык, монда булдык дигән статистиклар кирәктер бәлки. Булай татарларның күп теге яшәгән урыннары бер 10 точкалар дип уйлыйм мин. Татар яшәмәгән точка юк. Birden bir tapa Rigaga bardım. Zinatullah Haydarıç bilen bir Akbarıs'ta eğer biz dostlar. Orada bardım da taksiska bir taksiska dediler bana. Bir taksiska telefonu hamisiye anlatan. Biz yoğaltıştık bir-birimizle. Zinatullah'da day taksisi şesi yapıyorsun. Taksiska indi şu şaka kızlık bulsun deyip digitlerge sügüne taksiska Tatarşa sügünüp telefonu verdiğimde arkasından türtem Tatarşa bir aldı. Ne etmeden sözünü kaldırmadım. Şoyarabız indi. Malades, kütmeganiyim diye. Tatar, şunda barıp bir tatar taptık diye. Bir tatar, bütün ergeğe. Şunsuma, teginde tatar yaşayken, bunda tatar yaşayken dürüstüge, tatarnağının etemiş 100 bin yaşayan kurumlar var. Anda var kabula. Azerbaycan'da min tatarlar bik köp yaşayı deyip bilmeyim. Min bir buldum da nasıl buldu iken bizim Dünya Tatarstan'ı по-моему buldu. Onlar indi olga gitken indi onlar indi развитая страна. Manda min şunday bar min prinsipiyalni kişi Tatarstan'da yaşayan Tatar'ın kadrimlere gerek. Mında kılgan bitti. Ol mında yaşlı, mında yaşlı. Yok bizge tükürüp çıkıp bitken şu ortadan izle barabız. Bu тоже nese gerek bu. Nese gerek bilemin sözde etip bine bulmayı. Şuna göre mındağı Tatar'ın kalem bileyik, mında yaşayan iken. Bik zor rahmet. Dağın sıralar bu hürmetli kollegalara Yasin Bike jurnalı rahmeti. Салават абин обижать етемелім. Рейтингі түбен деп әйттігіз бетінде. Рейтингі түбен Әлфия Авзалованың деп, ешілер тыңламы деп те әйтесіздер енді сіз. Yok, мен сіздің білен келішмейм. Бейгебет. Келішмейм. Менің 18 яшілік һәм 23 яшілік 2 балам бар. Менің 23 яшілік малайым машинада тыңлап бері Әлфия Авзалова білен Илхам Шакировның жырларын. Ол тыңламы бүгінгі еш башқарушыларына. Аңа қызық. Именно мен Әлфия Авзалова һәм Илхам Шакиров. Әлі ол аны өзінің сіңлісіне тыңлата менің қызыма. Менә сен бұларны білесің ме deyip. Менің ана халық көрәсі келе ол малайды. Көрерге yazmasın, Следственный комитетта эшли деп әйтті. Yani менің барым ұзы келсені менің аға. Niye мен азда бараға тейіш? Салауат абим, менә сіз әйттегіз, көтерерге керек дейдегіз, хайыршы дейдегіз. Білесіз ме? Илік бит татарны көтерген татарның ақ байлары. Медреселерni de алар тұтқан дәулет түгел, шәкіртлерni de алар оқытқан. Сіз ауызын тартып алыңыз. Сіз бит көп, мен айтмайм, менә сіз всемогущий деймем, сіз миллиардер да деймем,
Но сіз бик күп кешеләр белән бит аралашасыз. Сезнең аралашкан кешеләрегез арасында бар, миллиардерлар да бар, бик всемогущий кешеләр да бар. Ник менә Татар радиосына һәр көнне бер җыр Әлфия Авзалованың, бер җыр Илһам Шакировның бирмәскә. С глаз долой, из сердца вон ди руслар әйтә. Әгәр дә көндә тыңлап тормыйсың икән, алар әлбәттә онытыла. Аның ритмын күтәрергә әллә нинди әллә нәрсәләр кирәкми. Һәр радиодан көн сайын бер җыр кирәк. И бу җырны кую ул әллә нинди зур чыгым сорамый да. Бу бик мөмкин эш. Шығым түгел, біріншіден, олар, аның законбойынша, олар тиіш. Біз түгел. Міне, бәсім, әйтмеймін тағын нашар сөзіне. Міне, опять, шылай, міне, сенің жеріңа, сенің түреп, сенің жеріңа жыратыр үшін, біз түреп барамыз. Міне, бұл бетінде шақтамаша көпір, бұл бетінде тоже мағынасыздық. Керісінше бет бұл. Міне, бір фикіріңі, есеміңі ұнтымайды. Лилия исемле булам. Лилия. Siz beni şakkına aperdiyle, min sin söyleyen vakit isimde yol. Şundan da bunda kimden de yardım kötü oturgatıyor. Ministriyası kültürü mü, hükümet mi, devlet mi, oturgan şey her bir nege bir nominasyaya, bir sponsor tabula. Hareketlenip gelecekler. Ben uzun vakit eğitim. Ben senin şu nege 18 yaşta nege, birinci ikinci yaşların sinike. Ben 25'ten 30'a şakıl sinike. Samim değil. Ben sizin bilen bir 100 parasını kileş almayayım. Ben minimalar ben seni kız. O minimalar ben seni kız. Ben balarım tormalar kızlar var. Sonra Şimdi programa var tekniği, mini şakarlar bet nadım var. Eniden trau, eni nerse tınlay, bala şunu tınlay. Eninin dostu senin dostun. Eniler üzerine konsertte barba seyirske kirmişe bulmaydı konsertlerde. Biz bittiğinde barbazda kızganış, songu eğitiminde songu 15-20 yılda pap mam. Biz barbazda şuna kanaat biz pap. Benim zor kızım özü itaat deyince namazda papa diyeyim yani. Ben indeşmeyeyim. Pap. Indeşmeyeyim. Jüri elini sererşeyim. Pap. Sizip koladı ateyi. Ev kızım demin. Rüstem, Alina, Allah'a tügül. Şu an göre biz indi kuptan papmam. Ucu bir şuna kanaat. Papmam da bettiyse bilmem indi. Üniversitesinin terbiye üyde başlarlar. Ne ol? Latın senin malay bilen senin kız Elfiye Pavlani'ni tanımay. Min flashları yazdırıp buraya gidelim nereye? Şok katalar. Ben dostlarga bilen. Mesela yolda yürüyen vakitte tığınam ben. %18 lira Elfiye Pavlani'ni. Şakkala kubrak 128 misin İlham abi'ni. Şurası ikisini bir yapmıştım da dostlarga bilen indi. Şok katalar. Andan indigine acer yok deyip. Biz bittiğinde min jırşılı millet. Gün sayın bir hoşlandı, gün sayın bir otuğa. Bilmeyim bu işrakta koysadan korsam da sizin de dürüst yapıla, min de sögüp bula, min de gayip yapıla, sizin de gayip yapıla. Bir opşi bir yılgıratı iş. Bu ne? Mınavuz dürüst. Gün sayın bir min bir tapar ele geçti Marat bilen. Betem nişlep statu neydi Elfiye yapabilen İlhamabinin diskisi yok. Bars medyada işte. Не продаются, да. Вот, мне невыгодно, да. Я же бизнесмен, я же меня был шахтом трансфер, маршрут жауап edecek. Невыгодно мне, да. Мында бедер выгода бедер миллиард керек. Şuna göre, mında da обязаловка керек бедер. Kup radyo ne? Как раз Malayan sesini komitete şli, ana hat alıp Malayanlar. Aslında ortul. Gün sayın bir ilkten kişiliği ankarasa İlham abiyle fepanjırı. Buna şu indi. Buna dürüst itesiz. Tığınamayan sayın bedecekler. Kapıytınız Salavat Zakiyevich, siz yaşlar tınlamı deysiz. 98'de 6 FM yaşlarında Yongırauçu Kitap Radyosu'nda gün davamında Elfiye abiyle İlham abinin jırları yongırı. Это другая тема. Это tertip. Kitap alarga pretenziya. Yok, yaşlar bizni tınlay Salavat Zakiyevich gün davamında bizge yaşlar sürü nindi jırıl, kim jırlayanı deyip biz Elfiye apanın şul jırı deyip eytemiz. Özümden çıkıp da eytem Elfiye apanın gün davamında eyde dostum al baram şişmelerge sularga jırın gün davamında özümde tınlayım hem menden şul jırını sürap alalar. Nişe kış sürüyor.
сұрыйлар Инстаграмға қоям, міне Инстаграмда бит инде сторислар қоябыз, әйе бит постлар қоябыз. Шуларға мен һәр вақыт Әлфия апаның жырларын қоям, Илһам абыйның жырын қоям, тыңлыйлар. Тәртип белән китапка иң беренче тәртип, по-моему, башлады, тәртип радиосы. Анда бер яшь кеше юк. Менә мин сезнең белән бәхәсләшмәм бу темага. Яшьләр таңлый дип мактанып утырырга әле хакыгыз юк. Ул 6 кеше шалтыратырга мөмкин, сезгә 8 кеше. Алар күп түгел кызганыч. Вот шуның тәг маратка инде не продается дигән сымак. Мусаң таңлыйлар инде это радио бит, аны яп та куй була, ачып та куй була. Навязывать надо күп вакытта. Хотя бы күненә бер тапкыр бит Әлфия апа белән Илһам яңгырага тиеш, любой радиода. Тагын сораулар, тәкъдимнәр Татаринформ. Хәерле көннәр. Салават абый сорау сезгә. Темадан шикләшәбез инде. Быел Мәдәният институты режиссеры Алексей Барыкинны Тукай премиясына тәкъдим итте. Ул сезнең коллега, сез дә шул вузның профессоры бит инде. Сез бу тәкъдимгә ничек карыйсыз? Рәхмәт. Менә Тукай премиясын ул миңа калса 5 елга бер бирелә торган премия бар гадишул. Анда ел сайын талаш, ел сайын бәхәс. Камил Кәрим әйткән бит, бер елны миңа бирделәр. Тагын минем бер башкасына кемдер булды инде берсе. И бер художник алды, Чуваш милләтеннән. Кемнәр оттысын дип сорадылар да Камилдән. Ике башкорт бер Чуваш дип әйтте. Ул тоже ашыгып килеп инде. Белмим инде ул бик бәхәс, зур бәхәсле бер. Миңа калса ул әгәр дә безнең Татарстанның иң сәнгать өлкәсендәге иң зур премиясы Тукай премиясы икән, дәүләт премиясы. Ул миңа калса ел сайын, 2 ел сайын үткәрә торган бер түгел. Талантлар көн сайын тумыйдылар. Аны кемгә биргә белмиләр. Ой вакыт аптырап бетәләр. Шуңа күрә бәясен күтәрер өчен аны шак кына мине фикер инде. Ел сайын. Менә бүген беләсезме ничә мең премия бар икән бүген, ничә кеше икән. Мин гомумән ничек дип әйтим, мин башка милләт белән ничек бәхәсләшә алмыйм мин. Чөнки милләтнең культурасын бетереп белмим. Мин аларча юнәп сөйләшә дә белмим. Мин күп вакытта үз милләтем, үз телем өчен җавап бирәм. Мин башка милләт белән бәхәсләшә алмыйм, потому что минеке түгел. Кем? Флёра Высотолина, Наиль Касимов, Шавкат Сибгатуллин, Мансур Гиляшев, Игдар Лахаров, Земфир Сайдашев, Геннадий Макаров, Наиль Буваев, Фердовис Сахаров, Владимир Айдаров, Что-то Берсенеке фамилиясы таныш булды, Берсенеке. 3-нчеме, 4-нчеме? Макаров таныштыр. Түгел. Наиль Касимов. Наиль Касимов жырлар авторы, песенник, поэт-песенник. Поэт-песенник, ну... Белмейм, аны біріншіден кім тақдим етейік, аның системасы? Касимовна не тақдим еткен, Татар конгрессы тақдим еткен. Ол анда шлеміне? Анда шлемейден уж. Шапты шулай. Бәхәс келән бітті инде Тукай премиясы, ең зор бәхәс шунда. Тагын сораулар бар, Шәһри Казан. Шәһри Казан Эльвира Шакирова, хәерле көннәр. Конкурска әйләнеп кайтыйк әле. Беренче чиратта Сават Закиевич, сез нәрсәгә игътибар итәсез башкаручыларда? Һәм Татьяна Ефремованың шанслары нинди? Татьяна әйтеп қойды инде, не лезьте, занято деп. Я здесь занято деп қойды. Алай деп әйтмәдем мин. Я не голосом. Потому что бұл тоғыш білән бәхәсләшеп булмый, біріншіден.
Мен бір елін тақдим еттім, конкурста бірінші орынды бір кіші жоқ. Кішін зілер бірінші орынға баш фатып, қышқырышып, бақат шашып кішін зілер. Бәтті неге рейсіз болмаға жоқ бітінде. Біріншіге гран береге. Тағын береге филосқа ғырымға тағын бір тақ бәрі. Двукратный болсын, болмаға жейінде. Бірінші орынды береге керек деген үшін береге арамай. Ол болмасыл да может. Sonra konkurs bizde uğraşı yok. Bizde uğraşı yok. Biriginde, biriginde diyen bir yok. Beni ana karşı bir. Tüp kriteri. Bilmiyorum Grand Prix. Grand Prix bunlar için minimum filiska bulmak gerek. Minimum. Ben bu yıl adrakına şakatıp aldım. Neydi? Bizim perdvaretin ne buldu? Vesile жиылыш. Анда самом деле мен нықтағалдым, ныққысылдым, потому что менің Алла Тағаладан жауап бересім бар. Анда айқай, анда ихтибарлы болмасаң ұятта жоқ анда ләкімді кетіріп қойылар. Ең достойныйлары, конечно, Федоропа Сулейманова. Міне Федоропа турында 99% сразу проголосовали. Бәхәс жоқ. Біраз бәхәсләр болды. Бик шәп бір жашы көрәшәксіз бұл Башқұртстаннан непрофессионал. По-моему, Завку было бы шаган, да? Да? Илхам Мағой конкурсында жырлайшақ алып келен салар енді. Қойын ұятқан ол кіші көрінмейше шақмағышта ішлеген, по-моему, дом культурада. Сол записын тыңладық. Илхам Мағой екісі ойры болмай. Бір қоя көрінмеген. Бір кімге шықмаған. Но мен считаю, Илхам Мағойның конкурсы достойный кандидатлар. Міне Әлфия апанықлары біздің октябрға шақпы біздің уақыт жетерлік. Самый нашары бір конкурстан екінші конкурсқа көшелер, шул кішілер. Не бойынша біздің положение бойынша бізден бір тапқыр дейтік баға. Бір конкурстан екінші конкурсқа көшерген кішіні, по-моему, 2 ел өтмейше, потому что бір кіші өтінді ол. Міне бәйтім, какая разница, міне жырлы дейлі, қама бәйті жеңа ол, Дадьяна. Ана кете Әлфия апаға, таң жеңа енді. Соған көре, бір конкурсқа күші беру, мен қалса дұрыс түгіл. Құрметті коллегалар, біздің яңадан сағат 2-де енді башқа матбуғат ұшырашу баштанар, соған көре біз түгелерге мәжбүр. Бек зор рахмет. Яңадан енді болса, тегі сұрауларыңыз болса, в частном порядке береге соған көре біз әлі конкурстан ұйыштырушыларға оңыштар тілейбіз. Һәм яңа ұшырашуларға қадар. Бек зор рахмет сізге, бүтініңізге. Рахмет, сау болыңыз.